Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, hürmetli tamaşaçılar. Эфирда бәхет тәме тапшыруы. Біздің бүгінгі шығарылышыбызда қатнашалар. Көркем ғайле. Татар эстрадасының популяр жерчесі Татарстанның от қазанған артисті Илназ Бах, хаманың güzellerden güzel искиткіш халал жефіті, үш ир бала анасы Татар эстрадасының популяр жерчесі Güzel Идрисова. Ассаламу алейкум, мұхтарам қонақларыбыз. Алейкум ассалам. Барша экраннарға қарап отырушыларға ялқынлы қайнар сәлам. Исәннәрмесез. Илназ ғойле башлығы боларық сейінен башлап жіберейік. Ғойлегізге неше еш екен Илназ һәм бұйылғы Рамазан айында Güzel ханым білен бірге қошылы тұрған нешенші изгі ой есепләне? Біз енді 2009 жылда ғойла құрып жібердік. Октябрь айларында. Бұйыл енді міне бұйыл октябрь айында 17 бола. Рахмет бик зор. Бүгін бізде шундай көркем матур гаилә, әлеге гаиләнең учагын саклаучы кеше Güzel ханым. Сезнең гаиләдә изге Рамазан айы ничегрәк уза? Біз екеуміз бір ғайлада енді Рамазан айының бик матур изге ой, яхшылыклы эшли торган ой, ифтарлардан якыннарың, туганнарың, дусларың белән очрашып, аралашып, күрешә торган вакыт әйе. Минем уйлавымча инде шушы Рамазан аенда гына изгелекләр эшләү дөрес түгелдер. Менә гомумән әтәйннәр дә шулай тәрбияләде. Шулык, мәсәлән, тәмле ризык пешерсәң, күршеңә кертеп бирү, менә шулык барбыр изгелек бит инде. Берәр юлда торган, мәсәлән, әбигә ярдәм итү, шулай изгелек шул, аны мәсәлән, каядыр хәтле алып барып кую. Ул бит авыр түгел, шуларны малайларга да өйрәтергә тырышам. Юлдан гына чыгарга да булса. Әйе, кулыннан тотып өйрәтәм инде. Хәзер инде бер карасаң, ярдәм итәргә кирәктер, но аның бит куркыныч яклары да бар. Менә шунысы да куркыта. Күп случайлар булганы бар. Әбигә мәсәлән ярдәм итеп керәсең өенә. Анары ловушка булырга мөмкин инде, менә русча әйткәндә инде. Шуңа күрә инде ярдәм итәргә дә кирәк, но Рамазан аенда гына түгел, гомумән менә ел буе ярдәм итәргә кирәк. Гомерем буе. Хәзер бит социаль челтәрдә нинди генә авыр хәләтле кешеләр юк. Ул балалар авырыймы, пожар булып тора көннең, менә бу соңгы арада бик күп пожарлар булып торды. Анда да изгелек эшләргә кирәк. Менә шушы Ураза аенда гына түгел диясем килә. Шуңа тырышабыз, кулдан килгәнчә инде Аллаһ Тәгаләгә ышанып, шуннан да бөтен эшебезне шуннан башларга Аллаһка тапшырдык дип, шул сәхнәгә чыкканда да менә Камил кичкенә генә дугалар язып бирдек, укып чык дип. Кайткач, аннары күз тия бит инде шүкергәндә инде безнең шундай Минем аларга әйтә торган нием бар. Сүзем. Мәктәп менә уйнап чыктыгызмы, каядыр җырладыгызмы, мәктәп булмасынмы ул, каядыр әйтеген. Нинди генә каягына чыгыш ясаса да, мәктәп җигереп барасың да, вакытың бар бит, мәктәп җигереп бар да, мен әйтәм, жона торган бүлмәгә бисмиллаһын әйтәм, 3 тапкыр битен салкын су белән җу. Мәктәп тиге. Мен әйтмим кешенең әшәкелеге. Кеше бит сокланып та күз тидерергә мөмкин. Кемдер бәлкем начар яклында сокланып үзенең бәлкем тиге яшьлек вакытында килеп чыкмагандыр. Эх, гармында мин дә шулай иттереп уйнасам. Вот, төрлесе булар инде. Тиге хәзер монда ни китеп тормый, примерлар. Һәм шул менә концерттан хисләнеп кайталар, шуны эмоциялар белән чыклап китә алмыйлар. Шулай битләрен жуганнан соң, ятканнан соң, Алисадан манидән интернет челтәрләреннән озанны кабызып куйсаң шундай рәхәт булып китеп, рәхәтләнеп чыклап китә. Шар шундай. Хәзер бит мөмкинчелекләр бик күп. Үзең укый белмәсәң дә, мәсәлән, шуны әйтәсем килә инде. Без тапшыруыбыздан тәмле әңгәмәле шуны аяк басабыз. Илназ, Güzel, әлеге өлештә сез ифтарлар, Рамазан айындағы матур ғөрөф-гадәтләр, гомумән кайларга барасыз бу айда ничегрәк уза? Сезнең гаиләдә әлеге күркәм изге ай шул турыда сөйләшеп узар идек. Мөмкин булса гаилә башлыгы Илназдан башлыйк, Güzel уйлый торсын. Илназ, ифтарларга кая барасыз? Рамазан айында нинди ғөрөф-гадәтләр бар? Күңеллелеге кайда сөйләп кит әле? Рамазан айында ул гомумән алганда иң күңелле дә, иң изге дә, иң кирәкле айларның берсе дип саныйм яны. Теге әле күптән түгел генә дә шулай бер хәзрәт белән очрашкач, ул әйтте, күбесе хәзер теге ябыгыр өчен, фигура өчен уразатта икән, аннан соң нәрсә дияле, мода өчен дип инде. Гомумән алганда ул бит аның өчен тула торган ай түгел ул, теге аңлыйм яны, русча әйтмешли, ощущение сүз дә юк, ләкин бит ул ощущение организмы гына түгел, ул ощущение души, шулай бит җан да ял итә, ниндидер теге, нәрсә дияле ул миңа шундыйдыр сөйттереп әйтте, теге машинаға то ясыйсызмы дип техобслуживание. Менә сездә үзегезгә техобслуживание ясарга тиеш. Акыл ягыннан да, жан тынычлыгы ягыннан да, әйтегендә организмның да теге ни үзенә күрә ниндидер ниләр булар бит аның төрле.
сбойлары була дип әйтегендә. Менә шулар барысы да нормальләшсен өчен дип инде шушы Рамазан аен үткәрергә, уттарга кирәк, ураз айларын үткәрергә кирәк дип, менә шулай итеп, шуның өчен кирәк дип әйтәйин. Дөрес тә, мен белән килешәм. Ләкин бит әле ул ураз айларын, уразаларны, Рамазан айларында уразаны тоту, ул әйткәнемчә, ул аның белән, акылың белән барып җитәргә кирәк аңа. Ул теге кеше уян куа дип кенә шауып җөреп булмый бит. Аннан соң ифтарларга Аллага шөкер, менә чакыралар. Дуслар да бар, туганнар да бар дип әйтгәндә, теге таныш белешләр дә бар. Мин анда барганча башта уйлыйм, әйтәм, без үзебез уразат магач, барырга дөрес микән ул? Аның бер кемдә миңа дөрес җавап биргән юк. Менә баруым дөресме, бармавым дөресме дип инде. Аннары уйлыйм да, әни әйтәдер инде. Улым чакырган җирдән калырга ярамый. Син ул кешегә отказ бирү ансы бер, син аңа отказ бирерсең дә ул онтыр, Ходай Тәгалә каршында син ризыктан нәрсәле ул, каршы киләсең, ризыктан отказ бирәсең дип әйткәч, әйтәм, барырга кирәк. Ниндидер аш буламы ул, ниндидер әйтик корбан чалулар буламы ул. Нинди генә мәҗлес булуына карамасына, инде шул никахлар дип әйтгәндә, шулай ук чакырган җиргә барырга тырышабыз. Өстәлләрдә инде әлбәттә һәр вакытта да бүгенге көндә инде Аллага шөкер, өстәлдә нинди генә нигъмәтләр юк. Рәхмәт бик зур җавабыгыз өчен. Гүзәл ханым, сезнең өчен ифтар ул нәрсә һәм сезнең ифтар истәлегез нидән гыйбарәт? Ифтар инде ул хәзерге вакытта шул дуслар белән, туганнар белән, якыннар белән тагын да якынрак аралашып, вагаз тыңлап, шундый бер тәмле итеп ашап, эчеп, кич утыру, шундый приятное общение русча әйткәндә. Менә якын танышым Айгөл Бариева, мәсәлән, шушы дингә кирип китте. Ул инде елда традицион рәвештә безнең менә кызлар оешмасы бар, һәрберебезне шулай итеп ифтарга дәшә. Анда дәшеп инде безгә кызыклы мәгълүматлар сөйләп, хатын кызның тәрбиясе турында, төрле шундый җаваплыгы турында, нәрсә эшләргә тиеш без, нинди безнең төп максатыбыз, ничек итеп ярдәм итәргә, нинди изге эшләр эшләргә буласын, шушы информацияны безгә биреп, без әле тәмле итеп ашап, аралашып, шуны мәгълүматлы булып кайтып китәбез. Һәм ул бик күп таралышты, һәр популярлашты кафеларда үткәрү. Кафеларыбыз Казанда, Аллага шөкер, хәзер бик күп. Менә шушында хәзер ифтарлар оештыру бик популярлашты. Шулай өйдә дә җыючылар бик күп. Андыйларга да отказ бирмәйбез, барабыз. Хәзер бит Рамазан ае шундый матур бәйрәм ае. Бүләкләр белән каршы алу шундый модага кирип китте инде дип әйтим инде. Мәсәлән, бер-береңә бүләк бирү шу, яулык бирү шу. Аннан инде безнең балалар өчесе дә инде татар лицейында укыйлар. Безнең олы малайның классында шулай бик күп шушы дин мөселман кануннары буенча яшәүче балалар, гаиләләр бик күп. Алар да традицион рәвештә ел сайын кафеда ифтар уздыралар мулла белән. Бу инде менә шу яшьләргә, балаларны, әниләрне җыеп, балаларга менә шушындый тәрбияви чаралар булу шулай бик күңелне сөендерә. Бик матур гадәт икән. Бик матур гадәт. Инде Кирәкле шул тәрбия. Ул ничек тә булса, ул бит язарга, укырга гына өйрәтү ансы бер. Сүздә юк инде ансы тиеш, бала надан булмаска тиеш, ләкин бит әле ул нәрсә теге дини яктан да ахлак булырга тиеш, ул аңларга тиеш, нәрсә кирәк микән, ничек микән. Ул аны бүген ишетсә, 1-2 елдан барыбер исенә төшәчәк. Ифтар өстәленә килгәндә инде хәзер чыннан да ризыклар бик күп. Минемчә инде тәмле җиләк җимешләр, ниндидер җиңелчә ризыклар булырга тиеш. Төнгә каршы бик күп үләннәр. Матур, хәзер бит кибеттә нәрсә генә юк. Менә шул җиңелчә тәмле ризыклар, файдалы ризыклар булырга тиеш дип саныйм. Чынлап та без Гүзәл ханымның оста хуҗабикә икәнен беләбез. Табыннарга бик оста икәнен. Сез бит әле дини бәйрәмнәрдә алып барасыз. Дини бәйрәмнәр, дөньяви бәйрәмнәргә караганда ни белән үзенчәлекле, аңа ничегрәк әзерләнәсез һәм Илназ Гүзәл ханым, аны ничегрәк алып барасыз сез? Никахлар, ашлар, гомумән ифтарлар бәлки. Менә әле без күптән түгел генә шундый зур мәҗлестә булдык. Ульян өлкәсендә, алар инде үзләре тумышы белән дыржан уйныклар. Ульян өлкәсендә юбилейда булдык үзебезнең дусларыбыз. Беренчесендә бер юбилейга бар 170 кеше, 170 кеше. Бөтен бала чагалар, ниләрдә барсында бар. Һәм инде шушы Мәскәүдән чакырганнар Әсгать хәзрәт, диме? Мөфтине. Шуның хәтле менә сүздә юк, биюләр юк инде, җырлаулар юк, алай тирәмә, менә ләкин табын артында утырасың. Нәрсәсе әйбәт, шушы хәзрәтләрнең энциклопедия, менә шушы Әсгать хәзрәтне. Ул нәрсә турында гына сөйләмәде. Ул ничек русчасында, гарәпчәсендә, татарчасында шуның хәтле яхшы итеп әйтә, сөйли. Информация күп. Тыңлыйсың менә, тыңлап утырган сайын теге кирип китәсең, уйланып утырасың.
Шулай бит әле бу, булай бит әле бу дип. Шуннан соң инде торып басалар да намазга. Әле намазы, акшам намазы шуларны. Шуннан торып басабыз да яңадан әзрәк кенә әйтегендә бер 5 минутлык тәнәфес. Яңадан кирип китәбез. Тагын вагыз тыңлап, алар укып инде шулай итеп. Менә ничә сәгать булды ул? Бер 7-8 сәгать, 7-8 сәгать булды ул мәҗлес. Ләкин теге ардым фәлән дип әйтеп кайтып китмәде, Аллаһка шөкер. Мул үтә безнең никахлар, гореф-гадәтләрен дә саклыйлар, теге мендәргә басуда май каптыру. Без хәзер сезнең белән уен өлешенә күчәбез. Илназ әфәнде, Гүзәл ханым, хәзер сезнең белән бер уен уйнап алабыз. Кагыйдәсе мондай. Без сезгә янәшә утырган тормыш иптәшегез турында бер сорау бирәчәкбез. Сез аңа дөрес иттереп җавап бирергә тырышачаксыз инде әлбәттә. Соңыннан тормыш иптәше үзе дөрес җавапны әйтәчәк. Илназ, Гүзәл, сез әзерме бу уенга? Әйдәгез. Беренче сорау гаилә башлыгы Илназга. Илназ, хәләл җефетең, Гүзәлнең табынында гына була торган махсус аныкы гына ризык. Ул нинди? Ул гына шәпләп пешерә моны. Менә аныкы ул. Аның инде ул теге Бик күптер инде әлбәттә. бар, бик күп инде ризыклар. Сүздә юк, ул бәлешендә, эш пишмагында, әйтегендә менә безнең теге кичкенәдән ашап үскән, бөтен яраткан ризыкларны, әни пешергән, ясаган ризыкларында Гүзәл ясый, Аллаһка шөкер. Иртән инде аның әниләр шикелле кыймак пешерә инде ул. Аның кыймагы бик жука була. Әниләр инде безнең калын пешерә торган иде. Ләкин Гүзәлнең кыймагы жука булса да, ул киң була, зур була. Тамин ул кат шулай тәлинкә рәтсеп куя да, инде ул әле пешерә тора, өстәлдән кыймаклар шат бетә тора инде. Чөнки һәрберсе ябыша, аның битендә я бал белән ашыйлар, я варенье белән ашыйлар, я теге ни баллы сөт белән, сгущенка битендә шуның белән дә аның менә шул ризыктан бәлешләрне сүздә, бәлешләрне инде ул теге Мин яратам бәлешләрне, теге итле бәлешләрне яратам мине күбрәк, итле ризыклар яратам мин. Гүзәл ханым, җавап дөрес булдымы икән? Дөрес. Син тыңлап торасыңмы яны? Мин тыңлап торам. Мин тыңламасам да беләм, ул итле ризыкларга өстенлек бирә. Теге үлән, боткалар, ул Илназдыкы түгел. Аңа күбрәк сирәк мирәк ашый мин. Әйе, кырына бер, ите булсын инде. Иң мөһиме шул табагы белән. Мин әйтәм инде, ул әйтә дә нишәп мисың, әйтәм. Алмайлары, бәрәңге белән ит. Мин әйтәм анда бит безнең үгез басып тормый әйтә. Зәзләп кенә. Киләсе сорауда Гүзәл ханым шул турыда, мөмкин булса Алина бирән сезгә. Гүзәл ханым, тормыш иптәшегезнең иң яраткан ризыгы нәрсә? Менә итле ризыклар дигез. Менә конкретно, бәлки ишпишмак, бәлки ит. Юк, ишпишмакка бик исе китмәнең. Хамыр бар. Менә ит айрым үзе, мәсәлән, Айрым чын, тотып аша. табакка, әйтеп табага, мәсәлән, ит пешергәннән соң кала бит инде икенче көнгә калса. Шуны инде телемләп матур итеп кисеп, суган менән кыздырып бирсәң инде табада, менә шул бик тәмле дә инде. Мәсәлән, горшочек жаркое кебек әйбер пешерсәң, шуны ярата инде ул. Азу шикелле. Андарысын инде тел, менә шундый телне пешереп куйсаң инде, шуңа бик канәгать инде. Берәр бройлер пешереп куйсаң стелгә канатлары белән. Менә шундый ризыклар ярата инде. Ит бәрәңге кырында булса инде, суган да шунда, менә шул деликатес Илназ өчен. Дөрес җавап булдымы Илназ? Дөрес. Гүзәл ханым, афәрин. Бераз гына ашау өлешеннән романтик өлешенә күчегәли Илназ. Яраткан хәләл җефетең Гүзәл ханымга изге Рамазан аенда булсын, гомумән ел айланасында тормышта булсын, бүләкләр бирү гадәтең бармы һәм нинди бүләкләр бирәсең Гүзәл апага? Дөресен әйткәндә, мин аның белән очрашып йөри башлаганнан бирле, шул әйтегәне 16 ел элек гел бүләкләп торадыр инде, Аллаһка шөкер ансы. Гел романтик инде. Бер интервьюда Гүзәл ханым әйтте, юмарт кеше ул диде Илназ. Юмарт кеше ул. Ансы истә. Чөнки ул вакытта бит инде әйтегәндә кесе үзеңдә тикшергән кеше юк, белгән кеше юк, кая нәрсә аласың килә, вакытың бар, җиргә дә, күрергә дә дип әйтегәндә. Бу соңгы елларда дип әйтегәндә шуның беренчәсендә, юк, без бүләкләр биришеп торабыз, сүздә юк инде. Иң күп очракта инде хәзер теге Гүзәл миңа күбрәк бүләкләр ясый. Аннан моннан каяндыр матур киемнәр күрсә алып кайта инде шулай итеп, булай итеп. Гүзәл ханым, менә бу бүләкләр бирү гадәте буенча җавап дөрес булдымы инде? Бик дөрес булды. Шуннан да без ирешкән вакытта ул миңа зур аппак аю бүләк иткән. Минем бер сөйләгән шулай. Мәйтәм менә шундый кайбер кызларның мәйтәм шундый истәлек бар. Йөргән җегете, мәсәлән, зур йомшак уенчык бүләк иткән. Мин мәйтәм шундый периодым булмады дигәнем. Илназ шуны истә тотканда, үзеннән дә зуррак аппак зур аю алып керде.
Төнлә минем туган көнем әйін, мәсәлән, кич белән инде сюрприз ясап. Ул аю инде хәзердә тора, балалар бүлмәсендә истәлек булып. Аннары инде ул картина алып килгәне, 2 тигр төшкән. Теге парлы картина бит инде ул тоже шулай ук дөрес сөйләшкән, юлбарыслар төшкән. Ул картинада хәзер әле бар. Аннарысын менә шул гашиклар көненә берсендә ул миңа йөрәктән ясалган шундый җиләкләр, шоколадка чумдырылган, шуны куяндыр заказать иткән, доставка ясап. Шундый романтический гадәтләр бар аның. Я менә шул тренажер бүләк итә, мәсәлән, кофемашина, аннары массажный кресло бүләк итте ул минем туган көнемә. Массажга йөрергә һаман хыялланып утырасың, вакытың җитмәй, сиңа өйдә утыр дип. Менә шундый кирәкле романтик. Мин теге Әйе, әле 3нче улыбыз тугач, мин шулай көтеп торам бит инде әти-әниләр килгәнне баланы каршыларга. Роддомнан тәрзәдән карап торам, карыйм, шундый делегация оппак машиналар килгән, шарлар белән бизәлгән. Бөтенсе ак машина. Иң беренчесе инде шундый кыйбатлы Range Rover машинасы, митәм, кем бәхетлесе янына киләләр микән дип карап торам, мин бит әле белмим. Хәзер бер мәлне нашылтырда нишләп төшмисең, һаман дип без килеп җиттек бит инде ди. Төшсәм, Илназ миңа ашкыш тоттырды, мин вакытта әле эмоциялар белән туганнарны күрәм бит әле, балаларымны кочаклыйм. Аннары бу нинди ашкышсың дим. Нәдә чыгып карарсың дине. Ул, оказывается, 3нче малай тугач машина алган икән. Миңа хан спасибо за сына дип яздырган, шарлар белән өйләрне бизәп бетергән. Менә шундый хисле ул. Бик зур рәхмәт, афәрин. Сез әлеге уенны уңышлы гына үтеп чыктыгыз. Рәхмәт сорауларыгызга, рәхмәт уеныгызга. Әбез тапшыруыбызның фәлсәфә өлешен аяк басабыз. Хөрмәтле Илназ Гүзәл, әлеге өлештә сезгә бер мәгънәле сорау биреләчәк. Сез аңа әз генә фәлсәфә сатып, мәгънәле төстә җавап бирергә тиеш буласыз. Илназ, беренче булып синнән башлыйк. Гүзәл ханым әлегә уйлый торсын. Илназ, изге Рамазан айы, ураза. Синең өчен бу нинди сүзләр? Нәрсә дигәнне аңлата? Бераз гына уйлап, күңел төбе җавабын тәкъдим итәле тамашачыларыбызга. Изге Рамазан айы, ураза, ул дөресен әйткәндә, теге Ходай тарафыннан менә шушы адәм баласына бирелгән бер вакыт, менә бер ай, ул баштан ничектер узак шикелле, күп шикелле тоела бит, бер ай, дисең. Нары менә шулай күптән түгел әйтәм бит, бер хәзрәт белән сөйләшкәч, аның беренче 3 көне генә авыр, калганы нараның җиңеләе. Шуны уңга бүлеп куясың да, беренче 10 көнен тотасың, икенче 10 көнен тотасың, өченче 10 көнен тотасың да, шуны белән үтеп китә инде дип әйтте. Ләкин мин әйтәм, дөрестән дә бу изге айларның берсе. Монда инде ел буе гүзәл әйтмеши игелекләр эшләргә кирәк. Ләкин бу изге айда тагы да ныграк басым ясап эшләп калсаң, бу инде үзеңә карата бер шушы теге бонус кэшбэк җыган шикелле була торгандыр. Ходай тарафыннан укыган кешеләрен дип әйтегән, тоткан шушы дин ягыннан ныграк белемлерәк кешеләр белән аралашкач, дөрестән дә теге уңай фикерләр килә. Ләкин менә әле аның белән шушы эш белән шөгыльләнергә дип әйтик, бер кайчан да соң түгел, әлбәттә. Соң буларга мөмкин иртәгә. Ләкин бүгеннән уйласап, бүгеннән әйтегән шушы эш белән шөгыльләнсәк, дөрестер дә. Ләкин менә анда аның өчен акыл белән, йөрәк белән, акыл белән генә түгел, йөрәк белән барып эшләргә кирәк. Ышанмыйм да түгел, ышанам. Ләкин без инде теге шушы төрле ситуациялар булырга мөмкин бит инде. Без әле ничектер менә шушы тормыш ситуациясыннан үзебезне һаман үзебезнең мөмкинчелекләребезне булдыра алмыйбыз менә. Һаман да тормыш артыннан куабыз, булай әйтәбез. 3 көнлек дөнья инде бу. Әйтәм бит, бүген кемдер бар, иртәгә инде соңда булырга мөмкин. Ләкин шуңа да карамастан, бу изге Рамазан айы, ураза айы турында шуны әйтәсе килә. Дөрестән дә ел буена җыелган эш мәшәкатьләреңне онытып, ел буена җыелган эшли алмаган әйберләреңне шушы ураза айында эшләп бетергә дә була бит, савабын да җыярга була. Үзең уразасын тота алмасаң да, мәсәлән, мин шулай дип уйлыйм, кемгәдер ярдәм итеп, кемгәдер шушы уразаны әйтик, финанс ягыннан, өстәле белән, ризыгы белән, ниндидер үзеңнең бер гамәлең белән эшләсәң, ул шулай ук бит инде шушы ураза тотканнан санала дип уйлыйм. Шуңа күрә кирәкле ай, әлбәттә, тоткан уразалар шушы Рамазан айларында барысы да кабул булсыннар инде. Рәхмәт, Илназ. Артык акыл өйрәтеп,
анда ниндер акыл сатып утырасым килми. Ләкин шушы безнең әйткәнебезчә инде менә әби бабайлардан калганны әле истә. Аларның менә шы качып, пысып, намаз укып, кеше күрмәсен дип, аңа вакытта бит заманасы да шундый булган бит, мәчетләрне юк итү, качып, пысып, намаз укып йөргән чаклары истә. Үзебез шунда шул тирәдә бакчада каядыр җигереп җирсәк тә, өйдә җигереп җирсәк тә, әби, бабай намазда дип менә минем әти ягыннан бабай, Кенәр бабай безнең инде мулла булган кеше. Авылда инде ул бөтен нинди дә шушы теге әйтик инде үлем җитемнәр калса, бала туулар калса, исем кушулар бит инде анда сүннәткә утырттылар булса инде бабайны еш чакыра торган булганнар инде. Әби, бабай безнең шул мулла бөтен авылга булган. Аннан соң әйтәсе килгән фикерем шул, куркыта шунсы. Куркыта менә без киләчәк буынга шулай әби бабайлар безгә нәрсәдер өйрәтеп калдырган шушы информация, шушы фикерләрне, шушы уйларны җиткерә алырбыз микән һәм алар шушы без әйткән информацияны истә тотып эшли алырлар микән? Менә куркыта шунсы. Бер таныш хәзрәт әйтмешли, барысы да яхшы булыр, борчылма дип елмайып әйе. Шулай булсын. Гүзәл ханым, сезнең өчен изге Рамазан ае ураза ул нәрсә һәм нинди мәгънәгә ия? Мен Илназның сүзләре белән тулысынча килешәм. Шуннан да хәзер башың белән аңа барып җитсәң, бөтен мөмкинчелекләр бар. Шул ук мәчетләр күп бит инде хәзер Казанда. Шул ук дини шушындай чаралар үткәрә торган биналар күп, ифтарлар уздырылыр өчен, ризык күп хәзер, бөтен нәрсә дип әйтим, мул тормышта яшибез, мөмкинчелекләр күп. Шуңа күрә үз башың белән җитеп, менә шушы изге Рамазан аенда кирип, уразаларыңны тотып, үзеңне сынасаң, Ходай каршында инде син яхшы буласың. Менә шуңа күрә үзеңнән тора бөтен нәрсә. Шуңа күрә инде ул тоткан кешеләргә мин бик сокланам. Нәрсә дип әйтәм, башы яман ди кеше алдында. Менә шул зур бәйрәм, зур көтеп алган чара. Безнең шулай итеп тапшыру ахырына якынлашты. Шулай менә, шулай тиз генә менә. Илназ әфәнде, Гүзәл ханым, бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен, катнашканыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Әле шушындый матур очрашулар иншаллах алга таба да насыйп булсын иде. Рәхмәт сезгә. Амин. Рәхмәт, чакыруыгызга рәхмәт, тапшыруларыгызга рәхмәт, телевизор янында карап утыручыларга бахар барчасына да рәхмәт, вакыт табып, нәрсә сөйләрләр микән инде булар, ник чакырдылар микән дип, үзләренең вакытларын сарыф итеп утыручылар да бардыр янда. Һәр барчасына да рәхмәт, тоткан вакытларыгыз, тоткан уразаларыгыз, шушы Рамазан айларында, шушы гомумән алганда Рамазан ае гына булмасын, һәр вакытта да әлбәттә Худайның амин дигән саатына туры килеп кабул булсын, теләкләрегез, хыялларыгыз, тагын очрашулар насыйп булсын. Җитәкчеләрегезгә, оештыручыларга барчасына бик зур рәхмәт. Шуннан да бүген шундый матур урында булдык Хозур ТВ каналында беренче тапкыр. Тыныч, рәхәт урын, шундый менә. Рәхмәт сезгә, чакыруыгызга, тамашачыларга инде иң изге теләкләребез, шулай очрашулар насыйп булсын, әйләребез тыныч булсын, күңелләребез тыныч булсын, һәр барчасының гаиләсенә бәрәкәт, саулык теләмәлек телибез. Хөрмәтле тамашачылар, игътибарына да кабаттан исәләрегезгә төшереп узам. Безнең бүгенге чыгарылышыбызда катнаштылар күркәм гаилә. Татар эстрадасының популяр җырчысы, Татарстанның ат казанган артисты Илназ Ба һәм аның гүзәлләрдән гүзәл искиткеч хәләл җефете 3 ир бала анасы, Татар эстрадасының популяр җырчысы Гүзәл Идрисова. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бәхет тәме тапшыруында безнең белән бергә булганыгыз өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез. Без сезнең белән иншаллах киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.